Гасыр башы. Күңелләрдән шигырь эзлим. Дарих. Тик тапканым курку бары шом. Җир йөзеннән күрәсең ки аның акрын гына китеп барышы. Инкыйлаплар арты инкыйлаплар. Зат алыша затны, сын сынны. Нишкә лирикасын, ни хәл кылып, кой куышка кереп сыйынсын. Ут ялмаган йортның тәрәзендә ватып чыгам дипме пышмагын бәргәләнә нәни күбәләктәй, дөрләп яна гасыр учагы. Шатыр, шутыр. Тынмый һаман тавыш. Тынмый һаман хиш шау, хиш ура, жиһан кадәр жиһан шоша икән, шигыр ничек түссен бу чорда, кеше кадәр кеше шоша икән, шигыр ничек түссен бу чорда, ни дәгъва әйт, күңелеңне шулай йолкып-йолкып җилгә ошыр да, инкыйлаплар арты инкыйлаплар, дзот алыша дзотны сынны-сын, нишкә лирикасын ни хәл кылып, кай куышка кереп сыйынсын. Ут ялмаган бикле утардагы, жой шарасыз калган үгездәй сыртын йырта-йырта бәргәләнеп китеп бара. Китә ул бездән. Күңелләрдән шигыр эзлим, дарих. Тик тапканым явыз ниятләр, сыгыла да хыялларым кабат китереп бер сылый иякка. Юк аларда жылылыкка урын, юк аларда гам да, борчу да. Шигыр да юк. Шигыр да юк икән. Нинди өмет булсын. Бу чорда.